Кара, bir сорау бирим әле. Күптән бирегә уйлап йөрим. Син элек әйтәдер өйләнгәнче, кызлар бит мине белмиләр. Алар мине белсә, минем белән алай өйләнергә, миңа кияүгә чыгарга теләмәсләр иде. Син шундый. Юк, алай начар кешеме? Юк, шулайрак әйттең син. Юк, алай түгел. Мин әйтәдер, мине кызлар белмиләр дип ни өчен? Чөнки миңа ниндидер бабник дигән исем ябыштырганнар иде. Мин шуннан соң әйттем аны. Мине бит әле белмиләр, нигә миңа белмәгән килеш бабник дигән исем ябыштыралар дип. Чөнки мин алай тегендә монда һәр көн сайын кызлар алыштырып йөрмәдем. Минем төпле йөргән кызларым булды. Һәр вакытта да озак, давамлы очрашулар булды ул. Шуңа күрә ни өчен мин бу теге озак давамлы кулдан булга тотынышып кына йөрдегезме? Әлбәттә инде, әлбәттә. Бер нинди юк инде, юк. Шиктән чыгу булмадымы? Әлбәттә юк. Син бабник түгелме? Юк. Һәм тагын бер тапкыр Юк. Нигә алайса алай дип әйтәләр? Каян белим, мин шуңа күрә әйтәдер инде аны интервьюларда. Менә мине белмәгән кешеләр миңа шундый ярлык такканнардыр дип. Кара, менә сине яратучы кызлар бар бит инде, әле дә үләләр бит инде синең өчен. Мин белмим, әйтә алмыйм алай. Кайсы төшеңне яраталардыр. Менә аларга син нәрсә әйтәсең ха? Суырып үбәсең барсында. Юк, мин әйтмәс идем, мине шул хәтле яратучы кызлар бик күп дип белмим мин. Күп алар, күп. Бармы? Нигәдер син шундый популяр, мин аптырыйм үземдә. Аларны суырып үбәсеңме хәзер? Тынычлансыннармы алар? Теге бу һава юлы белән үбү җибәрү мине. Шулай дипме? Суырып та үпсәң инде. Суырып үбәм ярар. Шулаймы? Әйе. Молодец.